Qadrli o'quvchilar, bu yil biz buyuk shagirimiz Musa Jalilning 115 yil to'lug'ini belgilab o'tamiz. Bu ism har kimga yaxshi tanish. Shagir, kurashchi, buyuk vatan so'g'ishi geroyi. Butun dunyo bo'ylab uning ismin teran ehtirom bilan esga olalar. Umidsiz batırlıq oldinda bosh eğilir. Bugun men sizga uning bolalar uchun yozilgan Qaraq Pisi she'rini o'qib ketaman. Qaraq Pisi, чыландагы акмайга иеләшкән күселәр, мин чыланны сакларга куштым ала песигә. Мияу-мияу пескәем, барча зинһар чыланга, майны сакла күседән, иясыннан чыгарма. Песи күргәч күселәр койрыкларын кыстылар, йөрмәделәр чабышып, ярыкларга пыстылар. Мияу-мияу пескәем, кылак салдың сүземә, каравылдан бушагач, сөт биремен үзеңгә. Иртә белән майга дип күрсәм күзем акайды. Явыз песи бер үзе ял иттергән акмайны. Мияу-мияу пескәем, хыянәтче икәнсең, саклый торган майыңны үзең ашап киткәнсең. Хөрмәтле укучылар, татар әдәбияты һәм туган якны өйрәнү бүлегендә шулай ук бөек шагыйрыбыз Муса Җәлилнең Парашютсыз курчак, Сандугач һәм чишмә, Кызыл ромашка, Батыр куян, Моабит дәфтәре дигән китаплары белән таныша аласыз. Сезне китапханәбезгә көтеп калабыз.